Татарстанга янәдән дроннар һөҗүм итте. Казанда цистернага ут каба, республика буенча аэропортлар ябыла, кайбер мәктәпләрдә укучыларны эвакуациялиләр. Әйттеләр, аны подвалга кирергә дип, бездә инде подвалларда күрсәттеләр. Бу хакта тулырак Рүзәл Шарипов. Вознесение трактының икенче өлеше ачылганга 3 атналап вакыт узды. Бу Мамадыш трактындагы бөкләрне киметкәнме? Халык түләүле юлдан йөрергә әзерме? Вознесение түләүсез булганда Мамадышке тракта пробкалар әзрәк иде. Башкала юлларындагы вәзгыять хакында Инзилә Хөсәйнова. Алтын яратучы кызлар. Ни өчен Россия кубогына уен 2 сәгатьтән артык барган? Уен абыр булды, чөнки көндәшләр абыр булды. Без бер-беребезне тыңладык. Казан Кремлендә спортчы кызлар Рөстәм Миңнеханов белән нәрсә турында сөйләште? Бу хакта тулырак Лиана Бәхтиева. Көн яңалыклары белән эфирда Татарстан хәбәрләренең төп чыгарылышы, әлеге һәм башка вакыйгалар хакында алдагы ярты сәгатьтә сөйләрбез. Студиядә мин Люциана Тфулина эшлим. Тапшырны көннең төп вакыйгасыннан башлыйк. Бүген Татарстанга пилотсыз очу аппаратлары һөҗүм итте. Иртәнге 6-нчы артыда Казанның Мәскәү районында газ тутырылган цистернага ут каба. Берничә сәгатьтән республиканың тагын бер сәнәгать үзәге Әлмәт районы өстендә ким дигәндә 2 дрон бәреп төшерелә. Башкаладагы вакыйга урынына иртәдән үк республика рәисе Рөстәм Миңнеханов чыкты. Зыян күрүчеләр юк, объектлар җимерелмәгән. Бу пилотсыз очу аппаратларының кышын Татарстанга икенче җитди һөҗүме. Бүгенге көн вакыйгалары белән Рүзәл Шарипов таныштырыр. Иртәнге 5 тулып 20 минут Казан читендәге Газпром ЖЖН газ җәмгыяте объектлары. Дроннар һөҗүменнән соң мондагы газ цистернасына ут капкан. Әлеге кадрлар телеграм-каналларда таралды. Предприятиедә эвакуация башлана, шунда ук янгын сүндерүчеләр эшли башлый. Халыкны якын китермиләр, иң мөһиме кешеләрнең иминлеген тәэмин итү. Мы с 7 должны работать, на работу прийти. 3 көне 7-дә башланырга тиеш иде, әмма әлегә эшкә кертмиләр. 6-дан бирле торабыз. Төнге сменада улым эшләде. Ул иртәнге якта шартлау кебек тавыш ишетелде ди. Предприятие территориясын махсус хезмәтләр биләп алган. Полиция, янгын сүндерүче, дәүләт автоинспекциясе вәкилләре кизү тора. Иминлек максатыннан бүген Казанның төньяк көнчыгыш урамы да машиналар хәрәкәте өчен ябык иде. Хәбәр килеп бирешүгә үк рәис Рөстәм Миңнеханов анда барып оператив мәгълүмат белән таныша. Татарстанның сәнәгать министры Олег Коробченко да шушында иде. Аларга зыян күрүчеләрнең һәм җитди җимерелүләрнең булмавын хәбәр итәләр. Халык дронның бүген иртән якындагы Осиново бистәсе өстеннән очуын күргән була. Что видели, что над кем-то прям бахнуло, что-то. Социаль челтәрләрдә бүген иртәдән үк язалар, кемдер дронның очканын күргән, икенчеләре шартлау тавышы ишеткән. Тавыш бер ишеттем, әйтәм, наверное, яңа ел үткәрәләр ахрысы. Теге бомбочкалар. Әйттеләр, аны подвалга кирергә дип, бездә инде подвалларда күрсәттеләр. Ишетмәдек без ишетүен. Ну, булай малай сообщить итте. Аннан соң белдек инде. Подвалга төшәбез инде. Анда безнең подвал ясалган әйбәт. Соңыннан социаль челтәрләрдә язуларынча цистернада 70 тонна газ булган. Халыкны борчыган төп сорау янгын вакытында һавага сәламәтлек өчен зыянлы матдәләр чыкмаганмы? 8 тулганчы ук Мәскәү һәм Авиацилеш районнарында экология министрлыгының күчмә лабораториясе эшли башлаган. Әйләнә-тирәдә зыянлы матдәләрнең булмавын ачыклаганнар. Әлмәт өстендә ким дигәндә 2 дронга аталар. Аларның берсен ЮВТ каналы операторы Евгений Лызаев төшереп алган. Оборона министрлыгында әйтүләренчә, бүген Россия буенча 200 дрон юк ителә. Иминлек чаралары көчәйтелгән вакытта Әлмәттә сәнәгать объектларына илтүче юлларны яптылар. Ярчалы белән Казан юнәлешендә йөк машиналарының хәрәкәте тоткарлана. Шәһәрдәге һәр йортның подвалын ачу бурычы куялар. 3 мәктәп, 2 гимназия, инженер лицейында дәресләр туктатылмый. Әмма теләге булган әтиәниләр балаларын алып китә алган. Казанда исә белем бирү туктатылмый. Әмма кайбер мәктәпләр балаларны подвалга төшерү турында мөстәкыйль карар кабул иткән. Татар теле дәресендә утыра идек.
бардык, шунда берничә шартлау тавышы ишетелде. Безне башта коридорга алып чыктылар, аннары эвакуацияләделәр. Обеспокоены, конечно же. Күңелдә борчу юк түгел, әмма коткага бирелмәскә тырышабыз. Балаларга да мәктәптә мондый шартларда нишләргә кирәклеген аңлатканнар. Алла сакласын, балаларыбыз куркыныч хәбәр булса 112-гә звонить итәбез һәр вакыт. Дроннар чыкканда тәрәс кырына килмәскә, саклырак җиргә басарга кирәк инде. Желательно в туалете, в ванне спрятаться, документы с собой взять. Иминлек максатыннан көннең беренче яртысында Казан, Түбән Кама, Бөгелмә аэропортлары эшләмәде. Вакытлыча чикләү бүген Саратов, Уфа, Ижау, Ульян, Пенза, Калуга, Тамбовта кертелгән иде. Көндезге 12-дә МЧС Татарстанга пилотсыз очкычлар һөҗүме ихтималы турындагы кисәтүне гамәлдән чыгарды. Рүзәл Шарипов, Данил Филатов, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Иртәгә Татарстанда кар ява, буран чыгачак. Республика төньяк циклонының актив атмосфера фронты ягынысында була. Температура -9 градуска кадәр төшә. Урын-урыны белән буран, күз күреме начарланачак. Пәнҗешәмбедә шундый һава торышы сакланады синоптиклар. Кар күпләп Татарстанның көнчыгышында явачак. Атна ахырына 18 градуска кадәр суыта. Вакытлыча кар явар. Bir atна içində генә бузлауыкта тойып егылып Казанда 200-дән артык кеше имгәнгән. Аяк асты бүген дә тойгак. Шуңа берәүләр өйдә генә калын өстен күрсә, икенчеләр шугалакны үтү өчен төрле ысуллар эзли. Шәһәр мэриясендә хәбәр итүләренчә, хәзер коммуналь хезмәтләр нигездә юлларны һәм тротуарларны реагент, ком һәм тоз катнашмасы белән эшкәртә. Гыйнварда инде 9000 тоннадан артык материал файдаланылган. Шулай да халык контролендә мөрәҗәгать итеп калдыручылар шактый әле. Тулырак Алия Сабирова. Узган кыш һава торышы күпләп яуган кар белән сынаган иде. Быел исә башка проблема. Бер адым атлый торган түгел. Аяк асты бузлавык. Юлларны тәртипкә китерү өчен бүген Казан урамнарына 366 берәмлек техника чыкты. Шулай ук 500-дән артык хезмәткәр җәлеп ителгән. Шәһәр мэриясендә хәбәр итүләренчә, хәзер коммуналь хезмәтләрнең төп көче юлларны һәм тротуарларны реагент, ком һәм тоз катнашмасы белән эшкәртүгә юнәлтелгән. Баскычларны да карыйлар. Әйтик, кичә башкалада бузлавыкны киметү өчен 1500 тонна материал кулланылган. Казан урамнарыннан 3000 тоннага якын кар чыгарыла. Әмәт магистралендагы тротуар бу сынаулар юлы дип тә әйтеп була. Вакытында эшкәртмәсәң, әлеге таулы участоктан тәгәрәп төшеп китү ихтималы бар. Иртәдән монда коммуналь хезмәтләр эшли. Совет районында эшлибез. Минем бригадада 2 кеше эшли и техника эшли. Бүген эшләнде уже 8 адрес эшләнде. Бер сугудан Минск урамы юлларындагы буз кисәкләре шулай як-якка тарала. Монда территорияне тулысынча тәртипкә китерәләр. Тротуардагы бузны чабып, ком һәм тоз катнашмасын сибеп кенә калмыйча, карны йөк машинасына төяп чыгаралар. Кар объем буенча әзрәк инде быел. Ансы сүздә юк, чагыштырып булмый былтыргы җылны. Но погода, то что оттепельләр ниләр, ансы начаррак инде. Бузлавык бик күп. Казан халкы да быел кар кертләрен йырып түгел, шугалактан йөрибез ди. Битенсе Казань как каток булды. А менә бу 2 көннәр яхшы убирать итәләр. Алы кешеләр урамга чыкмыйлар вообще. Кыш көне өйдә утыралар да, урамга чыкканда инде бер таяк белән генә чыгалалар, потому что менә тая. Халык контроле порталында бузлавык һәм кар чистартуга бәйле дистәләгән мөрәҗәгать бар. Күбесе районнарда шикаятьләрен Зейли, Ниногорск, Яршаллы, Бөгелмәдә яшәүчеләр белдерә. Ишек ауларының тырышыннан да зарланучылар булгалы ди Заречи идарәче оешмасы вәкиле. Алар карамагында Киров районындагы 500 йорт. Алар гел булды һәм булачак. Без тырышабыз инде, ул зарланулар әз булсын өчен, яшәүчеләр җыгылып травма алмасыннар өчен үзебездән кулыбыздан килгәнчә тырышабыз. Иң күп бузлавык булган көндә көненә 2-3 тонна ком китте, 200-300 килограмм химический реагент сиптек. Түбән Камада бузлавыкны махсус техника ярдәмендә чистарталар. Без катламы шул кадәр калын ки, аны кул хезмәте белән генә арындырып булмый ди Ирина Лаврентьева. Сыпем солью, песком. Яршаллы халкы да кышка аяк киемен тимер аякларга алыштырырга әзер. Монда юллар ялтырап тора. Тырышсаң, көзгедән кебек үзеңне дә күреп була. Около дома хорошо почистили, дворники хорошо чистят. А здесь каток, коньки надо. Очень скользко. Еле передвигаемся. Ну, правда, там вот посыпали.
Коммуналь хезмәтләр актив эшләсә дә куркыныч урыннар шактый әле. Бозлавык сәбәпле бер атна эчендә Казанда гына 200-дән артык кеше төрле тән җәрәхәтләре алган. Егылганда имгәнмәс өчен төрле ысуллар бар ди белгечләр. Само падение, как бы сказать, чтобы угасло. То есть мы растягиваемся, прижимаем подбородок. Улия Сабирова, Альбина Минаева, Яңа Гасыр каналы. Казанга җәяү йөрергә мәҗбүрләр. Башкала читендәге Коры елга бистәсендә яшәүчеләргә җәмәгать транспортын 50 минут көтәргә туры килә икән. Алар инде икенче тапкыр безнең редакциягә ачыклык кертүне сорап мөрәҗәгать итте. Узган ел биргә йөрүче автобуслар санын 9 тапкыр киметкәннәр. Шуннан соң эшкә һәм укырга бару шактый кыенлаша. Пассажирлар ташучы оешмада бу проблеманы автобус йөртүчеләр җитмәү белән бәйләп аңлаттылар. Мәсьәлә кайчанда булса хәл ителерме? Сорауга җавапны Илдар Сафиуллин эзләде. Бу 37-нче А маршруты буенча йөри торган автобусның Коры елга бистәсендәге соңгы тукталышы. Иртәнге як булса да кешеләр берән-сәрән генә күренә. Җәмәгать транспортыннан файдаланмаганга түгел, аның килүенә ышаныч булмаганга ди биредә яшәүчеләр. Бик яхшы була иде. Но после 10-не иртә белән все 37-й аның обед. Зак. Көтеп торырга туры киләме? Ие. На ул күрсәтә 37А. Может килә, может юк, кем белә аны. Тукталышта җәмәгать транспортын көтеп торучылар фикеренчә, автобусның сирәк йөрүе бер хәл, аның килү вакыты да таблода дөрес күрсәтелмәгән. Менә әле яңа гына 2 минуттан килә диелгән иде, һәм ул кинәт кенә 40 минутка әверелде. Коры елга бистәсендә яшәүчеләр әйтүенчә, иртән җәмәгать транспортын 20-25 минут көтәргә туры килә. Алар сүзенчә, төш вакытында такси чакыртуың яки җәяү баруың хәерле. Елена Бакиева монда яши, Азиянда эшләй. Юлда йөрү кесәгә суга ди. 40 минут иногда он вообще ломается, не доезжает. 37-нче автобусны 40 минут көтәбез, еш кына ватылып та кала, техника иске. Безнең өчен метрога кадәр барып җитү баш бәләсе. Такси белән эшкә йөрү 1000 сумга төшә. Наталья Солдатова да бүген авиатүзелеш районындагы метро станциясына җәяү китте. 50 минутта барып җитәм ди. Бу инде тапталган сукмак. От дороги, где-то минут 50. Эшемә соңга калам, җәяү бармыйчы башка чара юк. Метрога кадәр 9 тукталыш, бераз көтеп тордым, файдасыз. Җәйкене көн сайын җәяү генә йөрдем, чөнки автобусның киләсенә өмет юк. Коры елга бистәсендә җәмәгать транспорты белән проблема узган ел килеп чыккан. Ул 1000-нән артык кешегә кагыла. Без бу хакта март айында үз тапшыруыбызда сөйләгән идек. Элек монда яшәүчеләр Казанга 37-нче автобус белән йөргән. Былтыр аны 37А дип үзгәрткәннәр. Автобуслар санын 18-дән 2-гә генә калдырганнар. Ни өчен халык җәмәгать транспортын берәр сәгать диярлек көтәргә мәҗбүр? Без бу мәсьәләгә ачыклык кертү максатыннан ПТП-2 оешмасына мөрәҗәгать иттек. Язмача җавап юлладылар. Коры елга бистәсеннән Ленин исемендәге мәдәният йорты тукталышына кадәр булган автобус маршрутында шәхси эшмәкәр хезмәт күрсәтә иде. Ул шоферлар җитмәгәнгә күрә 2024 елның көзендә халыкны ташымый башлады. Үзеклек булмасын өчен ПТП-2 оешмасы ярдәмгә килде. Казанның транспорт комитеты автобуслар санын һәм эш тәртибен раслады. Коры елга бистәсенә 2 автобус йөри, маршрутның бер башыннан икенчесенә 40 минутта барып җитәләр. Хәзерге вакытта сәгать көндезге 11-нче ярты, тукталыштагы таблода 37-нче А автобусы 44 минуттан килә диелгән. Хәзер барсында карарбыз. Автобус 35 минуттан соң килеп җитте. Без җәмәгать транспортын йөртүче белән оралаштык. Ул билгеләнгән расписание буенча төгәл хәрәкәт итүен әйтә. Кай чакта юлда бөкләр булу сәбәпле тоткарлык килеп чыга, кай вакыт техника ватыла ди. Мисал өчен, безнең иҗат төркеме төшергәндә 37-нче А маршрутында бер генә автобус иде. Почему долго ждать? Бүген мин генә йөрим, иртән икенче автобус бар иде үзем. Бәлки ватылгандыр, төшкә ашка туктарга да мөмкин. Үзем генә йөргәндә интервал 40 минутны тәшкил итә. Әлбәттә, тукталышта көтеп торучы олы яшьтәге кешеләргә аңлатырга тырышып карыйм, ләкин файдасыз. Шуңа күрә җитәкчелеккә мөрәҗәгать итегез дим. Без Коры елга бистәсе халкын борчыган бу мәсьәлә белән Казанның транспорт комитетына да чыктык. Анда әйтүләренчә, 37-нче А маршрутында автобуслар санын арттыру мөмкинлеге юк, чөнки йөртүчеләр һәм кондукторлар җитмиделәр. Башкаларның ПТП-2 оешмасында гына хезмәткәрләргә 30% кытлык. Шуңа йөреп торган җәмәгать транспортын көтәсе генә кала. Илдар Сафиуллин, Гадел Миңдубаев, Альбина Минаева, Яңа Гасыр каналы. Вознесение тракта 4-нче көнен түләүле форматта эшли. Кичә һәм бүген бәйрәмнәрдән соң гадәти эш көннәре иде. Димәк, андагы машиналар ташкынын тулысынча бәйләргә мөмкинлек бар. Халык юл түләүсез булганда, ул безне Мамадыш трактындагы транспорт бөкелләреннән арындырды ди. Яңа атна башлангач, димәк, түләтә башлагач, машина агымы монда кабат арта. Белгечләр түләүле участокның өстенлеген бәяләү өчен әле вакыт кирәк ди. Бүген юлдагы үзгәрешләрне Инзилә Хөсәенова күреп кайтты.
Сәгать иртәнге 7 тулып үтте. Хәзер без Вознесение трактының түләүле юлы янында басып торабыз. Күргәнегезчә, биредә машиналар белән сәрән генә уза. 1 минут эчендә якынча 20-30 машина үтеп китте. Чыгу юлында исә автомобильләр бөтенләй юк диярлек, ләкин шул ук вакытта Мамадыш трактында халык бөкләрдә утыра. Иртәнге 7-нче яртыдан сәгать 8-гә кадәр вакыт аралыгы барысы да эшкә һәм укуга ашыккан чак. Мамадыш трактында бөкләр чакрымнарга сузылган 5-6 бал тирәсе. Урны белән машиналар сәгатенә 5 чакрым тизлек белән бара. Өстәвенә чат сайын светофорда туктыйлар. Хәл соңгы көннәрдә аеруча катлауланды ди машина йөртүчеләр, чөнки 11 гыйнвардан шәһәргә илтүче тагын бер юл Вознесение трактының икенче өлеше түләүлегә әйләнде. Аңа кадәр декабрь ахырыннан ул тест форматында бушлай эшләгән иде. Шуңа моңарчы күбесе аннан йөрде. Хәзер чыгымнар таләп иткәнгә күрәме, машиналар агымы янәдән Мамадыш трактына кайтты. 40-50% машина әзрәк иде. Түләүле иткәнче инде. Да, 11 числогача. Вознесение түләүсез булганда Мамадышский тракта пробкалар әзрәк иде. Хәзер ничек? Хәзер пробкалар бар. Кичә Вознесение трактының икенче өлеше түләүлегә әйләнгәннән соң беренче эш көне иде. Халык авыл районнардан да агылды. Шуңа күрәсең Мамадыш трактындагы хәл бүгенгедән дә катлаулырак булган. Аңа да карамастан күпләр эшкә, укуга барып җитү вакыты шактый кыскарды ди. Моңарчы сәгать ярым баручылар 1 сәгатьтә шәһәрдә була икән. За полчаса. За полчаса. Әйе, шулай. Әле күпме бара идегез? Минут 40, наверное. 50. Саграк иде. 30-40 минутлар. Көн сайын. Вознесенский причем открыли, здесь немножко разгрузилось. А до этого здесь вообще кошмар был. Выезжаем по часу. Вознесение трактының икенче өлеше М7 трассасыннан Башкаланың Җиңү проспектына кадәр 7 минут эчендә илтә. Ачылган көннән аннан 44 мең машина узган иде. Хәзер юлдан җиңел автомобильдә үткән өчен сәгатенә 90 сум, иртә кич транспорт күп йөргән вакытта 150 сум түли башладылар. Рассматривали недоступность цены для населения. Беренче чиратта халыкның бу бәяне күтәрә аламы юкмы икәненә игътибар иттек. Башка түләүле юлларның тарифларын өйрәндек. Аннары машина Мамадыш трактында бөкедә торган вакытта күпме бензин ягуын исәпләп карадык. Безнең өчен проектка кергән инвестицияның тизрәк каплануы да мөһим иде. Түләүле булса да, әлеге юлга ихтыяҗ зур ди белгечләр. Яңа ел ялларында анда хәтта бөкләр дә җыелган була. Киләчәктә Мамадыш һәм Вознесение трактларында машиналар ташкыны белән бәйле вәзгыять ничек үзгәрер, вакыт күрсәтер. Инзилә Хусейнова, Рамзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Татарстанлылар соңгы 1 елда шәхси белгенлеккә төшүчеләр саны буенча рекорд куйган. Белгечләр кредиты булучылар арасында банкротка чыгучылар әле тагын да артыр дип фаразлый. Ни өчен республикада соңгы 6 елда белгенлеккә төшәләр? Сорауга җавапны Реальное время интернет газетасы журналистлары эзли. Бүгенге мәкаләдән укый аласыз. Бүген Казан Кремлена республиканың иң көчле волейболчы кызлары җыелды. Динамо Акбарс командасын Рөстәм Миннеханов Россия кубогы яулаулары белән котлады. Татарстан рәисе сүзләренчә, кызларга карап бөтен Татарстан соклана. Бу сезон безнекеләр өчен уңышлы килде. Алар ил чемпионы да булды, супер кубокта алды. Менә ул зур тырышлык белән яуланган җиңү мизгелләре. Казанның Динамо Акбарс хатын-кызлар волейбол командасы 3 елдан соң кабат Россия кубогына ия булды. Бүген Казан Кремлендә спортчыларны бүләкләү тантанасы узды. Рөстәм Миннехановны көткән арада кызларны Татарстан рәисе хакимияте җитәкчесе, Динамо җәмгыяте рәисе Әзгат Сафаров котлады. Һәрберсенә чәчәк бәйләмен тапшыра. Россия кубогында әлеге җиңү безнекеләр өчен 8-нчесе. Моның кадәр алтын медаль алган командалар илдә башка юк. Рөстәм Миннеханов бүген һәрбер уенчыга рәхмәтен аерым җиткерә. Бик зур рәхмәт сезгә. Мы внимательно следили за вашими выступлениями и получили огромное удовольствие от игры. Волевая победа над соперником в финальной игре в домашних стенах продемонстрировала ваш характер и силу. Бесспорно, вы кумиры многих мальчишек и девчонок, занимающихся этим видом спорта. Татарстан рәисе командага рәхмәт хаты тапшырды һәм 3 миллион сумлык сертификат бүләк итте. Спортчылар үзләре дә буш кул белән килмәгән Рөстәм Миннехановка алтын медаль һәм фотосурәт бүләк иттеләр. Самое важное может быть условие.
Безнең өчен Татарстанда уңайлы шартлар булдырылды. Минем төрле илләрдә эшләгәнем бар. Шуңа чагыштыралам. Динамо Акбарс иң яхшы команда. Алга таба да шулай булыр дип өметләнәм. Казанда узган финалда безнең кызлар Санкт-Петербургның Ленинград командасы белән очрашты. Ярыш көтелмәгән бурылышларга бай иде. Уен 2 сәгатьтән артык бара. Җиңүче нибары 5нче партиядә ачыкланды. Иң кызыгы шунда, турнирның беренче өлешендә безнекеләр калышып, җиңеле язган иде. Татарстанның волейбол федерациясе президенты Фәрит Мөхәммәтшин команда белән финалдагы уен турында кат-кат сөйләште. Без хәзер һәрбер мәктәбебездә, һәрбер ишек алдында өлкән кешеләребез волейболны сөючеләр, яратучылар, уйнаучыларыбыз сорауы буенча сеткалар тартып, менә анда да уеннарны оештырырбыз. Кызлар аңлашып уйнау бердәмлек нәтиҗә бирде ди. Уен абыр булды, чөнки көндәшләр абыр булды. Без бер-беребезне тыңладык, булыштык бер-беребезгә. Шулай өчен без җиңдек. Сегодня был прекрасный день. Бүген гаҗәеп матур очрашу булды. Кызларның кәефе күтәренке, алар илһамланып чыкты. Бүген үк киләсе уенга әзерләнә башлаячакбыз. Россия чемпионаты турнирлары ахырына якынлаша. Динамо Акбарс командасы тантаналы чарадан соң менә шушы автобуста спорт залына ашыга. Уен бер атнадан узачак. Ләна Бехтиева, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Бүген Рөстәм Миннеханов Россия мусульманнары диния нәзарәте башлыгы һәм Мәскәү мөфтияте рәисе Альбер Кырганов белән очрашты. Алар милләт һәм динара татулык, ислам нигезләре буенча белем бирү өлкәсендә хезмәттәшлек турында фикер алыша. Альбер Кырганов шулай Татарстан рәисенә яңа мәчет проектын тәкъдим итте. Ул яңа Мәскәү округында төзелүче күп конфессияле дини үзәк составында булачак. Бүген Рөстәм Миннеханов Казан һәм Татарстан митрополиты Кирилл белән дә күреште. Республика рәисе билгеләп үткәнчә, мондый очрашулар Раштуа һәм Кочману бәйрәмнәре алдыннан традициягә әйләнде. Казан һәм Татарстан митрополиты Кирилл Рөстәм Миннехановка Татарстан метрополисына һәр яклап ярдәм иткәне өчен рәхмәтен белдерде. Шулай ук Владыка Татарстан рәисенә быел Казан епархиясе оешуга 470 ел һәм Казанда изге ана образы кайтуга 20 ел тулуга багышланган тантаналар турында да хәбәр итте. Җырчы Салават Фатхаддинов республиканың дуслык орденына лаек булды. Әлеге дәүләт бүләген бүген аңа Рөстәм Миннеханов тапшыра. Рәис Татарстанның халык, Россиянең ат казанган артистын үз кабинетында кабул итте. 65 яшьлек юбилее белән котлады. Рөстәм Миннеханов Салаватның татар мәдәниятен һәм сәнгатен үстергә керткән өлешен бәяли. Төрле буын кешеләр арасында популяр булуын әйтә. Сез чын мәгънәсендә халыкчан җырчы, берничә буынның кумиры, сезнең җырларны беләләр, яраталар ди ул. Салават дуслык орденына музыка сәнгатендә ирешкән казанышлары һәм күп еллык иҗади эшчәнлеге өчен лаек. Моннан тыш аңа Россия президентының рәхмәт хаты бирелде. Әлеге бүләк иҗтимагый әһәмиятле вакыйгаларны әзерләү һәм уздыруда актив катнашуы өчен тапшырыла. Салават Фатхаддинов юбилей уңайынан Казанда һәм Уфада зур концертлар бирде. Уник залада 8,5 тамашачыга исәпләнгән Уфа аренада шыгрым тулы иде. Билетларны декабрьдә алып бетергәннәр. Сәхнәдә аның иҗатташ дуслары Альфред Экшимбетов, Айдар Галимов, Филис Кахиров, Раяз Фасыхов, Ришат Тухфатуллин, Илсия Бәдретдинова һәм башкалар. Сезнең игътибарга Уфа аренадан репортаж тәкъдим итәбез. Менә бу сәгать правительстводан, чтобы мотор итеп, uzun 100 yaşga tiklem o'sha umrlarini sanab 1 sekundda da qolmayınca мотор итеп йөрергә язсын. Төгәл кешегә төгәл бүләк. Сәгать кичке 7гә билгеләнгән концерт нәкъ 7дә башланып та китә. Dostlar, sizga яңа җырларны башларга катырмак, шулайда бер-ике генә башкарабыз. Яңа җырларны безнең кадәре әзрәк икән. Салаватның кызыл һәм кара милә җырына залдагы халык дәррәү килеп кушыла. Җырчыга булган мәхәббәт концертка килүчеләр соныннан ук күренә. 8,5 кешегә исәпләнгән Уфа аренада алма төшәрлек урында юк.
Әле генә кергән идек шау шәшәкле язларга дип җырлый Салават. Әллә үткәнен сагына, әллә яшьлегенә мәдхия укый. 36 ел эчендә бик күп эш башкарылган. 1989 елда зур эстрадага балкып килеп кергән Салават популярлыгын югалтмый. Киресенчә аны төрле буын тыңлый. Җырларында милләт язмышы да, тел өчен көрәш тә, халкына булган рәхмәте дә чагыла. Татарстан һәм Башкортстанның халык, Россиянең ат казанган артисты бүген дә үзенең тормыш кагыйдәләреннән тайпылмый. Җырласа тере тавышка, фикерен әйтсә турысын йөзгә бәреп әйтә. Хәзер инде быел 44 ел бергә гомер буе эшләйбез. 44 елның сәбәбе дип әйтәйек, ул асын, тугры, талантлы дус ул минең өчен. Ышанычлы дус. Гомер буе халыкка якын булды ул. Нинди генә Салават була карамастан, аңа аның кебек кыланырга тырыштылар. Тормышта да ниде дә ул теге автоузыш дисеңме, ул ни буларак бүтән җирдә Салават, аны бүтән җирдә беләләр. Ул бүтән җирдә чыгыш ясый. Ул балалар белән дә шөгыльләнә, ул ятимнәр белән дә шыга, ул теге төрмәләргә дә барып җырлый. Репертуар сайлый белә. Әлбәттә ул үзенең фикер йөртү белән, аның үз фикере һәр вакытта да бар. Üçüncüden annedir туры изге бәреп әйтә торган bir халкы бар Салтагын. Юбилей концертында ул сәхнәдә иҗатташ дуслары, чырдашлары белән чыгыш ясый, шатлыгын тамашачысы белән уртаклаша. Үз вакытында татар эстрадасына нигез салучы Әлфия Авзалова, Илһам Шакировлар белән концерт куйган Салаватның бүген үзен олылыйлар. Тамашачылар аны белә, ярата, Салаватка кушылып рәхәтләнеп җырлыйлар. Туган көне белән Салаватны Татарстан тамашачысы да котлады. Юбилей концертына эш көне булуга карамастан зал тутырып килгәннәр. Бәйрәмнең дәвамы тагы да кызу булды. Казан, Уфадан Алия Хайретдинова, Рузил Имамов, Яңа Гасыр каналы. Иртәгә 15 гыйнварда төнге 2-дән иртәнге 10-га кадәр Яңа Гасыр телерадиокомпаниясында һәм аның сигналларын тапшыручы иярчен операторларында план буенча ремонт профилактик эшләре үткәреләчәк. Шушы вакыт аралыгында ТНВ Татарстан, ТНВ Планета, Шаян ТВ, Мәйдан, Болгар радиосында трансляция туктатылып тора. Бүгенгә шундый яңалыклар иде. Хәзер рекламага бүленеп алганнан соң һава торышы белән Рәүф Шакиров таныштырыр. Сау булыгыз. Hürmetli тамашачылар, Буа дәүләт драма театры Туфан Миңнуллинның Йөрәк майын пьесасы буенча сәхнәләштерелгән Мишарим Шикарим суперкомедиясе белән сезнең якларга килә. 4 февраль Лаеш, 5 балык пистәсе, 6 Аксубай, 7 Нырлат, 8 Чирмешән, 9 Бәкер, 10 Лениногорск, 11 Сарман, 12 Минзәлә, 13 Түбән Кама. Килми калмагыз, 12+. Петерсон. Идеальная формула вашего сна. Ждем вас по адресу город Казань, улица Сибирский тракт, 34Л. Танылган җырчы Денард Закировның 60 яшьлек юбилее уңаеннан бар иде яшь чаклар дигән аудио-видео язмалары флешкаларда, дискларда дөнья күрде. Шулай ук аның тормыш юлына багышланган буклет та бастырылып чыкты. С 14 января по 1 февраля распродажа индийских товаров бывшим на СПИ, на декабристов 154. Отвлекаешься за рулем. Считай, что тебя нет. Переключи внимание на дорогу. Программа долгосрочных сбережений. Государство в течение 10 лет ежегодно софинансирует ваши взносы. На уплаченные взносы предоставляется налоговый вычет. Национальный НПФ с вами уже 27 лет. Подробности по телефону или на сайте. Исәнмесез, сезнең белән студияда мин Рәүф Шакиров. Киләсе тәүлектә төньяк циклонның чираттагы актив атмосфера фронты республикага кар китерәчәк. Ә хәзер тулырак. Үзегезгә кирәк размерлы буенча кухня яки шкаф куппага заказ бирегез. Данил Мастер сезнең барлык теләкләрегезне исәпкә алачак. Тулырак мәгълүматны 267-166 телефоны буенча. Адрес: Казан, Восстание урамы, 23-нче йорт. Яндекс погода сервисы мәгълүматы буенча Орша, Балтач һәм Яшел Үзәндә болытлы һава, кар явачак. Көндез 1-3, төнлә 8-9 градус салкын. Буа, Тәтеш һәм Кама тамагында болытлы. Кар, көндез температура -1-2, төнлә -7-8 градус. Чистай, Аксубай һәм Мамадышта болытлы.
барлық районнарда жауын-төшем. Күндіз 2-3, түнле 6-8 градус салқын. Яршаллы, Оқтаныш һәм Сорманда булытлы була, қар фаразлана. Температура күндіз 3-4, түнле 5-8 градус салқын. Әлмәт, Бөгелмә һәм Баулда булытлы, қар көтелә. Күндіз 4-5, түнле 4-6 градус салқын. Республиканың туристик шәһәрләрендә дә жауын-төшем күп булачак. Зиядә күндіз -1 градус, түнле -8 градус. Булытлы һәм қарлы көн фаразлана. Булгарда булытлы, шулай ук қар, күндіз 1, түнле 7 градус салқын. Алабугада булытлы, қар күндіз 3, түнле 7 градус салқын. Казанда булытлы, қар явачак. Күндіз -1, түнле -8 градус. Атмосфера басымы нормадан біраз түбәнрәк. Ул төркемеш бағанасын 748 мм тәшкил итәчәк. Жел көньяк батыштан секундына 4 метр. Дымлылык 89%. Җирнең магнит кыры тыныч.